Булган бер вакыйга хакында һөйләп китәм. Белге шактан балалар йортына эләккән бер ир, Иван Иванович, ул Кырымда, адактан инженер булып чыкканнан Кырымга яшәргә китә һәм ана шул бая әйтеп киткән 40 яшьтәрдән һуң ул үден эзләй башлай. Кем мин? Урыс түгел. Урыс телле, урыс гаиләһе корган үде Иван Иванович, ләкин үденең урыс телле түгеллеген аңлай башлай. Шан үден эзләй башлай. Кырымга ял итә килүчеләр күп. Әле үзбәк тә алып кайта, әле казак та алып кайта өенә, татар егетен дә алып кайтты мен тик, кемде генә алып кайтмадым мен тик. Өенә алып кайта, һөйләшеп утыралар. Әйдә үдеңнең телеңдә йырла ди. Тегеләр йырлай, ләкин берһен дә бул кабул итә алмый. Шуннан безнең күренекле офицер агайыбыз бар инде заманда, әле лә исән әле ул Җәүдәт агай исхужын. Җәүдәт агай бара хатынны менән ял итәргә Кырымга. Һәм Иван Ивановичтың күзе төшә Җәүдәт агайга. Шан эргәнә килеп утыра һәм һораша башлай. Һин кем? Менә шул Башкортстандан. Әйдә миңа башкортча һөйлә. Ярый башкортча һөйләй. Моның күңеленә якынрак булып китәләр инде. Өенә алып кайта. Һин миңа башкортча йырла әле. Җәүдәт агай башкортча йырлап ебәрүе була, Иван Ивановичтың күзләренә яшь килә. Моны ошо касандыр онытылган тыуган тел, тыуган өн уның кан хәтерен аса. Димәк, тыуган тел ул кан хәтеренең аскысы. Канда безнең тарихыбыз, канда безнең үткәнебез, канда безнең һәләтебез, буындар буйлап, 7 буын аша күсә килгән бүтән һәләтебез канга һалынган. Һәм ошо кан хәтерен уятучы аскысты без балаларга бирмәүбез аркасында бик күп һәләтләре ашылмай кала баланың. Менә ни өчен бүгенге көндә бер телле илдәр алга китә. Кытай, япондар, инглизләр, бер телле ил безнең төрле ашыштары яһай, төрле тарафтан алга китә. Чөнки уларның кан хәтере һәр вакыт асык. Улар бер телдә һөйләшә, бер телдә укый, бер телдә үсә. Безнең илдә бигрәк тә аз санлы халыктарны нинди генә телләргә күчермәйбез. Һәм хатта һуңгы вакытта чит телләрне 2 сәгать индереп, без ана шул кан хәтеренең аскысы булган тыуган телебезне һаман юкка чыгарырбыз. Телебездә, мәдәниятебездә, тарихыбызда югала икән, кан хәтеребез асылмай кала икән, безнең җир йөзендә милләт буларак яшәүебез дә икеле булып кала.